Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Махсус хәрби операция башынан 39-нчы тапкыр быел 10-нчысы. Шолдан хәрбиләргә шефлык ярдәменең чираттагы партиясын җибәрделәр. Укырга бер кайчан да соң түгел, медицина күлиятен 63 яшьлек ир-ат студент тулыландырды. Толпанан зыян күрүчеләр буенча Чаллы 2нче урында. Татарстан Республикасы Роспотребнадзор идарәсе яңа күрсәткечләр җиткерде. Татарстан буенча толпанан зыян күрүчеләр саны 6000-гә якын. Аларның 1569-ы балалар. Роспотребнадзор белгечләре әйтүенчә, кан эчкеч бөҗәкләрдән күбрәк Казан халкы зыян күргән. Медицина учреждениеләренә 1800-дән артык кеше мөрәҗәгать иткән. 2нче урында Чаллы, зыян күрүчеләр 800-гә якын. Түбән Камыда калышмый 466 кеше толпан эләктергән. Татарстанда иксот толпаны боррелиозының 2 очрагы һәм толпан энцефалититының 1 очрагы теркәлгән. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Махсус хәрби операция башынан 39-нчы тапкыр быел 10-нчысы. Шолдан хәрбиләргә шефлык ярдәменең чираттагы партиясын җибәрделәр. Аны ватанны саклаучылар кулына посылкаларны беренче тапкыр гына тапшырмаган волонтерлар илтәчәк. Инде яхшы традиция буенча ярдәм төялгән йөкне озату майданда узды. Анда хакимият вәкилләре дә, шәһәрнең битараф булмаган халкы да, шул исәптән безнең төшерү төркемендә катнашты. В данное время вот везем нашим ребятам квадрокоптеры. Квадрокоптерлар, медикаментлар, азык-төлек автомобильләр, квадроцикллар, мотоцикллар, төзелеш материаллары, генераторлар, шәхси посылкалар һәм башкалар. Буларның барысы да бер ай эчендә җыелган. Шефлык ярдәмен волонтер Рауф Низаметдинов илтәчәк. Аның өчен бу инде 26-нчы сәфәр булачак. Бик шатланалар, бик әйбәт каршы алалар. Дөресен әйткәндә, уже беләләр безнең килгәнне, без бик шатланалар. Үзебез дә бик шатланабыз. Күбесен малайларның беләбез. Исемнәре буенча алар да безне белә. Рауф Низаметдинов активист Галимҗан Вәлиуллин белән бергә барачак. Ир-атка 69 яшь. Волонтер сүзләренчә, ул һаманда дәртле һәм энергияле. Шуңа күрә үз өстенә шундый җаваплы миссияны алырга булган. Шулай ук алгы сызыкта ул булган хезмәттәшләрен дә күрергә тели. Мин 3нче тапкыр гына барам әле. Егетләр янына барасы килә, кемдә барсам да риза, анда калырга да исәп барам, инде алып калмадылар. Егетләр нәзәрәк настроениеләрен күтәреп катырга, анда баргач блиндажда кунганда гармуннар да унап җибәргән булды әле. Гуманитар йөкне озатуда башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов та бар иде. Набережные Челны всегда отличались тем, что здесь жили неравнодушные люди, люди, которые в тяжелую минуту, в трудную минуту готовы быть рядом, которые готовы подставить плечо, подать руку. Фәрит Салахов сүзләренчә, бу традиция алга таба да дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Укырга бер кайчан да соң түгел. Наиз Галиуллинга 63 яшь, ул да студент, ул дәвалавышы белгечлеге буенча укый. Киләчәктә фельдшер буларга хыяллана. Хәзер ир-ат 2нче поликлиникада практика уза. Аның белән безнең төшерү төркеме танышты. Наиз Галиуллин сүзләренә караганда, ул мәктәп эскәмиясеннән үк табиб булып эшләргә хыялланган, әмма хәрби очучы булган. Теләкләрнең ничек үтәлүе турында алдагы материалда сөйләрбез. Наиз Галиуллинга 63 яшь, ир-ат сүзләренчә, ул мәктәп эскәмиясеннән табиб-нейрохирург булырга теләгән, ләкин язмыш бөтенләй башкача хәл иткән. Стал я военным летчиком. 15 лет в качестве бортового техника работал в авиационном полку в городе Байконур. После ушел на отставку. И в системе МВД в течение 20 лет работал в разных должностях. Әтоғы Наиз Галиуллин адвоката, юридик компания җитәкчесе дә, хәтта третейский суд рәисе дә булып эшләргә өлгергән. Инде пенсияга чыккач, балачак хыялын тормышка ашырырга була. Хәзер ул студент, киләчәктә фельдшер булачак. Я надеюсь, освою все, азы медработника и, буду помогать своим землякам, так как я Тукайского района, и буду помогать
своим землякам и близким родственникам. Ират болашак медицина хезмәткәрләренең формалашкан сыйфатлары белән килгән дип билгеләп үтә медицина күлияте директоры. Бу түземлелек, шәфкатьлелек һәм ярдәм күрсәтү теләге. Практиканы Наиз Галиуллин Лилия Алиева белән бергә уза. Ул да болашак хыялын тормышка ашырырга карар кылган. У меня высшее химическое образование, специальность инженер технологий электрохимических производств, успела работать в крупной такой структуре, затем на заводе, тоже большом частном. Захотела осуществить мечту детства и в 35 лет, будучи уже в осознанном возрасте, пошла учиться. Болашак медицина хезмәткәрләре пациентларга паллиатив ярдәм, сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләргә медик-социаль реабилитация күрсәтәләр һәм документлар белән эшлиләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Беларус ая киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын Ярчаллыдан барлык сезонга иратлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар ая киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын-җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Шоулар янәдән үзләрен Беларусидан сыйфатлы уңайлы ая киемнәре белән сөендерә ала. Иратлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелгән, күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга ая киеме сайларга була. Биредә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла иногда покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы ая киемне һәм төрек текстилен Ярчаллыда Муса Җәлил проспекты 55Б үзәкрәт сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Все лето в Покабата при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!